Әдәй-дәй-дәр ауыл ері қолмады, тұрыш! Балташта бүкіннерді ғайләлеріні шоңғыға бастырдылар. Әти олдамы әнімі мүхим түгіл күршіңні ұзуын қайырлі. Бейремден түсін болса да бүйік жайлығына өттік. Юлларда бик әйбәт, һава торышы да бик әйбәт. Аннан соң балаларның хоккейга осталыгын, әниләрнең уңганлыгын сыныйлар. Без авыр түгел, без көн саен чишмәдән су ташыйбыз. Менә шушындый җигелгән ат белән оста идәрә итү гаилә башлыгына йөкләнә. Бу ярышта татарның матур гореф-гадәтләре дә яңара. Авыр җиңеле юк, барсы да күңелле, кызык. Катнашасы гына килеп тора. Көне дә шундый матур, уйнагыз, ярышыгыз, рәхәтләнеп йөрегез дип тора торган. Көн саен шәр ярыш. Һәм инде әлбәттә менә бу шуның бер ачык мисалы булып тора. Нинди генә авылны булмасын сайлап чыгасыз икән, һәрберсендә кеш белән йөрүчеләр шактый күп монда инде. Улы буын дип әйтергә кирәк, бик тырышып чыгалар. Чаңгыны куярга өлгермисең, кулга чана тоттыралар. Чаналарының да нинди генә әле районда бүген чана ясаучылар ярышы. Кемнеке үзенчәлеклерәк. Арт якка салкын булмасын өчен шушыны җәйдек. Һәм инде йыгылып төшмәсен өчен менә шушындый кырыйлары бар аны. Монда рәхәтләнеп, ике кеше сыя. Үш көн дигәндә ясап бетереп, бизәп, чана раллиын алып киләләр. Парадык шуа. Парадык, кызым, бик әйбәт шуа. Үзләре бу ярышны чана ралли дип атый. Мәктәп, бакчалар 30 чана бизәп алып килгән. Бүген матур итеп бизәкләп, чананы ясарга тырыштык, төрле бизәкләр кулландык. Шулай ук матур булсын өчен кыңгырау да элеп куйдык. Бу юмәеп, ятларның корабельләре. Менә карарбыз инде, батармы бүген, юкмы? Чалсак, батмый, түшмәсәк, бата дигән булып чыга. Әле туган телләр елына туры китереп бизәлгән чана да бар. Чананы матур итеп бизәгүнә бер хәл, бәйге шарты буенча аның әле тиз шуы еракка кадәр барып җитүе дә кирәк. Без дә менә шушындай корабль чанага утырып беренче тапкыр шуып карарга булдык. Әйдәгез. Халкыбызның сыйдырды, ялда әйтә белә. Укытучыларыбыз, тәрбиячеләребезнең булган халык, булган шәхесләребез, шуңа күрә инде безнең балаларыбыз да итагатьле һәм тәрбияле булып үсәләр. Кемдер ярты юлда кала, кемдер ава кайсы узып китә, нәтиҗәдә иң тиз шуучы, иң креатив, халык мәхәббәтен яулаган чаналарны билгеләделәр. Балташ районыннан Гөлнас Сыйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын тыңлы рус сайтында карап була.